Бүгін жұмға 13 декабрь эфирда Соба доканары телевидениесі. Отна информацион студиясында сізді мен Раиля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік бүгін yoқтыртылаша қой бір мүхим темалар турында қысқаша. Роботлаштырылған фермалар соны районыбызда тоғын бірге ортты. Туқтар ауылында юғары технологиялы сүтчілік комплексы ішлей башлады. Үз мәшғүлләр мәселесі күннен күн актуалляша. Олар үшін Буатнада шираттағы оқулар үтті. Районыбызда сон исәбі білен 12-ші фельдшер-акушерлық пункты ашылды. Бу бәхетлілер софынна шықшылылар келіп қошылды. Шығарылышыбызны ауыл хужалығы темасына бағышланған хабарыбыз белән башлыйбыз. Татарстан Республикасы ауыл хужалығы һәм азык-төлек министрлыгында тірлекчелек тармагының бу елның 11 айындагы эшенә йомгак ясалды. Анда Соба районы алдынгылар рәтендә телгә алынды. Безнекеләр ире мөгезле терлекләр санын арттыру буенча Мамадышлардан калышып 2нче урында. Сөт җитештерүдә дә лидерлар сафында. Менә бу ел җирдәгебездә роботлаштырылган сөтчелек комплекслары тагын бергә артты. Туктар авылында эшли башлаган яңа ферма белән Диләрә Жаббарова таныштыра. Заманча материал белән тышланган яктылык үткәрү һәм махсус җилләтү корылмалары белән җиһазландырылган бинаны беркем дә ферма дип уйламас. Түшәм аркалары Финляндиядан кайтарылган агач конструкциялардан эшләнгән. Алар янгынга һәм салкынга чыдам, тимергә караганда ныграк дип аңлаттылар безгә. Бу комплекс безнең 2019 елның 1 июлендә сафка керде. Хәзерге вакытта бу комплекста 202 башмал. Хәзер тулыландыру эшләре барлар инде. Менә Пермьдән таналар кайтты. Шулар белән үзебезнең комплексны тутырып торачакбыз. Монда иң беренче булып мобильярд породалы сыерлар кергәннәр иде. Аларны без Воронеждан кайттык. Бу мобильярд породасы ит һәм сөт породасы бар инде. Бу менә хәзерге вакытталарның күбесенең инде 2нче лактациясе китте. Аларның сөтләре бер сыер башына 27 литр туры килә. Бу инде бик начар күрсәткеч түгел. Воронеждан апайткан маллар белән чагыштырганда аларныкыннан әле артырып та барабыз инде. Жирность белән белотлар буенча бездә 3.6, 3.7 инде жир. Белот 3.3 тирәсе. Хәзерге вакытта ул показательләр җавап тора, чөнки бузаулаулар күп барада инде. Менә бу мобильярдлар алар Франция сыерлары, чыгышлары белән Воронеждан кайттылар. Безнең шартларга бик начар елемәделәр алар. Нәкъ Воронежда дагы безнең шикелле погода бит инде. Авыр булмады. Алар үзләре танышмалар, саудыралар, тибенмиләр. Комплекс безнең финский технология белән эшләнде. Бу агач аркалардан мондай технология бу Россиядә бердән-бер дип беләм, ялгышмасам. Бу комплекста безнең 4 робот тора, Lely A5 соңгы поколение роботлар. Монда сыерлар белән кешеләрнең кагылышы минимальный дип алырлык инде. Компьютерлаштырылган фермада сыерлар өчен бөтен уңайлыклар тудырылган. Сыерлар бәйдә түгел, һәрберсе үз иркендә йөри. Алар өчен махсус вентиляция системасы да җайланган. Ул терлекләр өчен уңайлы температураны үзе көйли. Сыерларны массажлау өчен трокларда зур щеткаларда урнаштырылган. Сыер шул щетка янына килеп басуга алар үзеннән-үзе әйләнеп эшли башлый. Бер сүз белән әйткәндә, сыерлар өчен чын мәгънәсендә ял йорты булдырылган. Ашату безнең үзе әзерләгән азыклар башатабыз инде. Синажный траншейлар безнең монда үзебезнең янда гына. Иртәнге 8-ләрдә миксер станциялар. Безнең технология шундый, техникамда эшкә керми безнең. Тышкы яктан капкалар ачыладан, трактор шуннан сала. Бу тоже үзенең бер аерым технология инде. Монда трактор керми, сыерларга стресс булмый, микроблар, вируслар керми инде тракторга ярып. Безнең бу комплекста 12 вентилятор утыра инде. Винтак дигән. Булар сыерларга микроклимат создавать итәләр, җәйкене чебеннәрдән куалар инде. Кыш көне ул кирәк кадәр эшли, ул мондагы дымлы һаваны өскә шахталар аша чыгара. Монда һава әйләнештә һәр вакытта. Шулай монда тирес чыгару технологиясе, монда скриперлар йөри безнең. Скотниклар тиресне куып чыгара да, скриперны алып китә навозный ямага. Ул анда булгатылып яңадан лагунага кудырыла. Ул лагунадан инде аннан соң басуга пешерәбез аны.
Биредә терлекләргә азык салу, аларның асларын җыештыруда автоматлаштырылган ас кыру җайланмасы һәм азык киләге җайламалар шулай ук Голландиядан кайтарылган. Ферма идәннәренә терлек тизәге агып чыгу өчен махсус аралар ясалган, резина келәмнәр җәелгән. Биредә азыкның энергетик кыйммәтен исәпләп, һәр сыерның үз туклану рационы төзелгән. Бар азык сәгатьләп һәм граммлап режимга куелган. Бу безнең комплекс артында безнең 2 бункер тора. Бу бункерларга гранулированный комбикорм салына. Шушы бункерлар аша роботларга комбикорм бара. Шул комбикормага алданып безнең сыерлар үзләре йөриләр бит инде. Бу комбикорма роботларга һәрбер сыерга индивидуаль бирелә. Һәрбер сыерның сөтенә карап, удыгына карап бирелә инде. Например, ул әгәр дә 32 литр бирә икән, ул 5-6 кило алырга мөмкин. Әгәр дә 10 литрга бирә икән, ул 2 кило алырга мөмкин инде. Һәрбер сыерга дагы бер дозадагы комбикорма бирелми. Бункерларга без комбикорманы пневмотранспортерларга тутырабыз. Бункер кырыена тора. Шулай ук безнең бу комплекста дизель генератор бар. Әгәр дәгән ут бетә икән, ул 5 секунд эчендә үзе кушыла автоматически. Шунлыктан безнең роботлар бер качан туктап тормыйлар инде. Ут бетә калса дагы. Сыерларның ничек савылганын да карап тору аеруча кызык. Сыерларны савар алдыннан аппарат терлекнең имчәкләрен юа, массаж ясый, аннан соң саву эшенә керешә. Саву төгәлләнгәч, махсус эрмә сиптерә, ачып чыгара да аның урынына икенчесе керә. Кайбер сыерларның тиешеннән артыграк кергән очраклары да күзәтелә икән. Үз вакыты җитмәү сәбәпле робот аларны саумыйча чыгарып җибәрә. Без хәзерге вакытта молочный блок кашында торабыз. Безнең роботтан савылган сөт шушы зданиягә бара. Анда безнең миллер танкы утыра инде. Сөт шушы латыптагы урнашкан трубалар аша керә танкка. Шулай ук ул лату аша роботка фильтрованный су килә инде. Ул сулар безнең катмый, алар термошнур белән уратылган инде башлыгы. Алар температурага бирешмиләр. Бу молочный блок эчендә 8 тонналы миллер танкы тора хәзерге вакытта. Бу сөтне 3-4 градуска хәтле суыта инде. Иртә белән безнең операторлар шу сөтне танктатып молоковозга тиеп, Казанский молочный комбинатка җибәрәләр. Бу танк туктаткан вакытта безнең роботлар туктап тормыйлар. Танк туктатуга безнең буферная емкостлар шул кушыла. Танкны җибәргән жуган вакытта шуңа сөт тупланып тора. Безнең киләчәктә Алла берсә планнар шундый инде, шушы 8 тонналы танк тутырып сөтне сдавайту. Мондый заманча технологиялар авыл хуҗалыгын һичшиксез алга этәрә. Роботлаштырылган ферманың терлекчелектәге алдынгы эшчәнлек тәҗрибәсе башка хуҗалыкларга да үрнәк булып тора. Теләшер районында үзара салым кертү буенча җирле референдум узган атнаның якшәмбесендә үтте. Референдумда катнашу халыкка үз фикерен белдерергә, яшәгән җирлектә нинди объектларны төзекләндерергә, никадәр акча таләп ителүен билгеләргә мөмкинлек бирә. 8 декабрь көнне референдум үткәрү өчен Теләше авылында 3 ашыда бер сайлау участогы иртәнге сәгать 7-дә үз ишекләрен ачты. Үзара салым күләме 500 сум итеп билгеләнгән. Быелгы референдумда да Теләше авыл җирлегендә яшәүчеләрдән урамытларын яңарту, аларга энергия саклаучы фонарьлар элү, шишмәләрне, урам юлларын цикләндерү, су башнясын яңарту кебек эшләргә ризалык алынды. Теләше мәдәният йортында урнашкан 26-68 сайлау участогында Теләше районы башкарма комитеты җитәкчесе Нәҗип Гажипов та тавыш бирде. Шактый зур күләмле эшләр алып барылды. Уздыру буенча җирле үзидарәләрдә безнең сөйләшүләр булып бетте район буенча. Халыкта аңлашу бар. Бу бит инде үзара салым җыелган акча аның барышы бик эффектлы метод дип әйтергә кирәк. Быелгы елда мин яртысыннан күбесендә катнаштым. Һәм инде халык белән сөйләшкәндә алар белән тулысынча аңлашып моны эшлибез. Әлбәттә, күп суммалар юл эшләренә китә, яктылык, һәм инде зиратларын тәртипкә китерү, чишмәләрне тәртипкә китерү уйлыйбыз. Алга таба дагы без алдагы елларда бу өлкәдә излекле эшне алып барабыз дип. Гомумән бик эффектлы халык тарафыннан яратып кабул ителгән бу чара. Референдум үзебез яшәгән тирәлекне цикләндерергә ярдәм итү, яшәү шартларын яхшырту өчен кирәк. 2013 елда гамәлгә ашырыла башлаган программаның халык арасындагы популярлыгы елдан-ел арта. Сыр түгел, муниципаль берәмлекләрнең акчалары бөтен эшкә дә җитми. Бу чиракта нәкъ менә үзара салым программасы ярдәмгә килә.
Катнашабыз, референдум Аллага шөкер, ел сайын катнашабыз, акчасын да төлөйбез. Эшләгән эшләр күренеп тора, менә зиратларны бирәшәдләр, бик матур итеп, капкаларын, кыймаларын буядылар, яңарттылар. Чишмәләрне эшләделәр, бик әйбәт менә. Утлар яна, урамда, бик әйбәт, агачлар. Менә юллар күзгә күренеп үзгәрде. Пешеходный юллар, җәяүле юллар бик үзгәрде. Чишмәләр ремонтланды, бик матурланды. Менә бик әйтергә кирәк, зиратны ничек матур итеп эшләп куйдылар, капкаларын, кыймаларын яңарттылар. Тегендә скорамда чишмә бик матур итеп эшләнде. Без күрәбез бит, барсын айрыбыз. Авыл юлларын дәвам итсеннәр, бераз тагын әле рәтләнеп бетмәгән юллар бар берничә. Сайлау участокларында эшләүчеләр һәркемне ачык йөз белән каршы алдылар. Безнең бүген менә 26-68 сайлау участогы мәдәният бүлегендә урнашкан. Бүген инде сайлау бик уңай гына бара дип әйтер идем мин. Бүгенге көндә безнең әлеге сайлау участогында теркәлгән 1000-нән артык кеше. Һәм инде кеше бигрәк тә шушы 9 белән 10 арасында шушы сәгатьләрдә бик күп килә. Башка еллардан аермалы буларак мин әйтер идем, быел да әле халык инде аңлы рәвештә әлеге сайлауларның кирәклеген аңлап, үзләре менә киләләр дип әйтер идем. Халыкта инде аң дәрәҗәсе елдан-ел арта бара дип әйтер идем мин. Чөнки менә шушы җыйналган акчалар, алар барысы да халык мәнфәгатьләрен кайгырту өчен кулланыла. Менә юллар төзекләндерә, чишмәләр ачыла бит инде. Шуңа күрә инде халык аның кирәклеген аңлый башлады. Инде безнең шулай ук сайлау участогына килүче, урынсында ятучыларга инде без өйләргә барып, ярдәм күрсәтәбез һәм инде өйләргә барып сайлатабыз, тавыш бирдерәбез дип әйтер идем мин. Батыр спорт комплексында урнашкан 26-да 70-нче сайлау участогына да Теләшә авылы халкы актив килде. Референдумга без елда үзебез теләп киләбез, потому что референдумның үзара салым җыю акчасы бит инде. Шушы үзара салым җыю акчасына 1 сумга хөкүмәт яңадан 4 сум өстәмә акча бирә бит. Шушы үзара салым акчаларына район буенча авылларда юлларга асфальтлар, вакташлар җәйелә, чишмәләр төзекләндерелә. Зират кыймалары яңартыла, урамнарга утлар куела. Менә безнең әле шушы узган ел гына үзебезнең урамга яңа ут лампочкалар куелды. Бу бик кирәкле эш. Йортта да тәртип булганын яратабыз һәм ул уртак тырышлык белән генә барлыкка килә. Шулай булгач, авылларыбыз территориясе тәртиптә, төзек булып торсын өчен бергәләп тырышу сырала. Соңгы вакытта үз мәшгульләр мәсьәләсе актуальгә әверелде. Исегезгә төшерәбез, 2019 елның 1 гыйнварыннан үз мәшгуль кешеләргә дә салым түләү кирәклеге турында канун кабул ителде. Әлегә бу төр салым режимы Россиянең 4 төбәгендә, Татарстан, Мәскәү, Калуга белән Мәскәү өлкәләрендә сынау рәвешендә кертелсә дә, киләчәктә башка төбәкләргә дә җәелдерелер дип фаразлана. Бүген республикада 60 меңнән артык үз мәшгуль теркәлгән. Саба районында шуларның 522 исәпләнә. Шушы көннәрдә алар белән Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов очрашты. Төп максат үз-үзенә эшләүчеләрне салым инспекциясендә теркәлү, түләү тәртипләре белән таныштыру, пенсия хокуклары хакында белешмә бирү иде. Моның өчен үз мәшгульләр каршында әлеге оешма вәкилләре чыгышлары тыңланды. Теркәлмәгән үз мәшгульләрне 2019 елда штрафка тарту булмаячак. Салым хезмәте хәзергә шундый тәгълимат бирә, әмма 2020 елдан штраф санкцияләре кулланыла башлаячак. Салым инспекциясе җитәкчесе Айрат Шафиков шулай дип белдерде. Шулай ук керем турында вакытында хәбәр итмәгән яки хәбәр итү тәртибен бузган өчен керемнең 20% күләмендә, бу кабатланса 100%-на кадәр күләмендә штраф салыначак. Үз мәшгульләргә пенсия фондына түләү ирекле, әмма кертем түләнмәсә, хезмәт стажы булып теркәлми ди районның пенсия фонды җитәкчесе Фәридә Якупова. Түләгән чиракта исә киләчәктә пенсия рәсмиләштерү мөмкин булачак. Очрашуда үз мәшгуль булып теркәлгән гражданнар белгечләргә үзләрен борчыган сораулар белән дә мөрәҗәгать итте. 11 декабрь көнне Сабантуй спорт һәм мәдәният комплексында муниципалитетта социаль эшмәкәрлек һәм мөмкинлекләр дигән темага очрашу узды. Теманы алдагы сюжетыбыз дәвам итә. Очрашуга республиканың Теләче, Арча, Питрәч, Кукмара, Балтач, Саба район эшмәкәрләре, хакимият вәкилләре чакырылы иде. Безнең җирдә аларны район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов сәламләде. Биргән вакытын файдаланып, үзегезгә күпмедер файда китереп, киләчәктә безнең җиңешләрен без алдагы көннәрдә тигез калабыз.
Социаль эшмәкәрлек җәмгыятьтәге файдалы максатларга юнәлдерелгән. Бу Россия бизнесында шактый яңа төшенчә. Чит илләрдә исә ул киң таралыш алган. Көчле ягы иҗтимагый әһәмияттәге мәсьәләләрне, инвалидлар, ятимнәр турында кайгыртуны яки күп балалы гаиләләр проблемаларын хәл итүне бурыч итеп куюда, җәмгыятьтәге файдалы эшләрне реализацияләүдә. Бүген социаль эшмәкәрлек өчен мөмкинлекләр аз түгел. Социальное предпринимательство по закону, этот термин появился у нас с середины прошлого года, 2018 года. И на сегодняшний день я бы не сказала, что он так активно очень используется, что работает так активно. Может быть, как мы это связываем, это вызвано тем, что есть пока ограничения, недопонимание у предпринимателей, что такое социальное предпринимательство, как с этим работать. Вообще, если мы сейчас смотрим на наш бизнес России, бизнес Татарстана, мы можем сказать, что практически каждый бизнес является социальным предпринимательством, потому что он так или иначе решает социальные задачи, общественные задачи. Например, дополнительное дошкольное образование детей, любые развивательные организации, все, что связано с культурой, с креативной индустрией, все это очень хорошо растущая индустрия, туристическая индустрия. Это все социальное, по сути, предпринимательство и то, на чем, как мы считаем, будущее предпринимательство будет строиться. Задача наша на сегодня выявить ограничения, проблемы, ну и возможности развития этого предпринимательства на всей территории республики для того, чтобы придать, скажем так, ускорение этому процессу. Бүгенге көндә экологик проектлар, шәхси балалар бакчалары оештыру мөһим булып тора. Дәүләт һәм бизнесның уртак тырышлыгы көтелгән нәтиҗәләргә китерәчәк. Очрашу 3 сәгать дәвам итте. Эшмәкәрләр үз проектын булдырып, аны презентацияләде. То есть они сначала выходят на сложности, с которыми они сталкиваются как социальные предприниматели. Дальше они смотрят потребности, которые есть в районе, которые можно решить совместно. И потребности социальные, общественные. Дальше они выходят на конкретный проект, который можно было бы реализовать на территории муниципального образования. За столом у нас собралась муниципальная власть, собрались социальные предприниматели, просто бизнес малый, который сейчас там деятельность ведет, и молодежь, та активная молодежь, которую нам нужно сохранить в районе, которая сейчас пока принимает решение уехать в крупный город, в Татарстан, из Татарстана даже иногда уезжают. Вот. Наша задача эту молодежь подтянуть к тому, чтобы они вместе с теми, кто уже сейчас этот бизнес делает, вместе с местной властью, решали общие задачи. Очрашуда безнең район эшмәкәрләре үзләренең ханым проектын тәкъдим итте. Максаты хатын-кызның җәмгыятьтәге үсешен тәэмин итү. Проектның асылында гаиләне саклап калу, бала тәрбияләү үзенчәлекләре, буш вакытта файдалы эш белән шөгыльләнү. Модераторлар бүгенге заманда эшне уңышлы алып барыр өчен күп көч түгәргә кирәк. Бер урында таптанып торырга ярамый. Яңалык кертергә, бергә атларга кирәк дигән фикердә. 2019 елның 1 октябрендә Соба муниципаль районы советы каршындагы яшьләр парламентына сайлаулар старт алды. Сайлауларның оештыру комитетына Соба районыннан 9 авыл җирлегеннән 13 кандидат үз программаларын тапшырды. Узган атнада балалар иҗат үзәгенең актлар залында Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы советы каршындагы яшьләр парламентына дебатлар узды. Дебатлар өчен яшьләр һәм авыл темасы сайлап алынган иде. Актив яшьләр Саба районында аз түгел, тик сәясәт белән кызыксынучылар юк дәрәҗәсендә. Яшьләрнең сәяси активлыгын күтәрү төп максатыбыз булып тора ди дебатларны оештыручыларның берсе Бердәм Россия яшь гвардиясе оешмасының Саба төбәк бүлеге җитәкчесе Айнур Хәлиев. Бүгенге дебатларның безнең төп максаты район советы каршында эшләп килүче яшьләр парламентына шушы яшьләребезне әгъза итеп сайлау тора. Беренче, чөнки бүгенге көндә безнең әлеге чара безнең мәҗбүри чара булып тора, чөнки һәр теркәлгән кандидат әлеге дебатларда безнең мәҗбүри рәвештә катнашырга тиеш. Һәм инде алар шушында килгәч үзләренең бүгенге көндә үзләре белән таныштырып, һәм инде үзләренең районда яшьләр арасында булган проблемаларын җиткереп, үзләренең фикерләрен һәм шушы безнең булган проблемаларны чишү юлларын безгә тәкъдим итәргә тиешләр. Һәм инде шушы дебатлар узганнан соң безнең яшьләр парламенты формалашачак декабрь ахырына, һәм инде без шушы 2020 елдан яшьләр парламентын районда эшләтеп җибәрәчәкбез. Ягъни бүгенге безнең районыбыз советы каршында яшьләр парламентын төп максаты ул район советы депутатлары белән берлектә шушы районыбыздагы яшьләр проблемасын, яшьләр мәсьәләсен безнең район советында инде әлбәттә яклап чыгу, яшьләр инициативасын һәм инде безнең шушы әгъзаларыбыз шушы эшчәнлектә бик тә актив катнашыр дип өметләнеп калабыз. Безнең район советы карары нигезендә алар
түгел 5 ел вакыт içine сайланалар һәм 5 ел içinde, ягъни 2024 елның декабрь айына без инде яңадан яшьләр советына, ягъни яшьләр парламентына без сайларга тиеш булабыз, яңа сайлаулар үткәрергә тиеш булабыз. Дебатларда катнашу өчен төрле өлкәләрдә хезмәт куючы яшьләр килгән иде. Һәм алар яшьләр парламентына сайлана калсалар, кайсы өлкәләрдә эшләячәкләрен дә ачык күз алдына китерәләр. Үзләренең программалары бар. Дебатларда алар 3 төркемгә бүленеп фикер алыштылар. Байлар сабасы кызы Алина Валиева Казан федераль университетын төгәлләп, хәзерге вакытта Килдебәк урта мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укыта. Дебатларда ул мәдәният темасын күтәрде. Программа әзерләргә кирәк булмады. Мәктәптән миңа тәкъдим иттеләр дигән шундый яшьләр арасында яшьләр парламенты ясала икән, шунда кандидатка үзеңне тәкъдим итәсең килмиме дип әйттеләр дә, мин ризалыгымны белдердем һәм заявка тутырдым дагын катнашырга үземнең кандидатурамны белдердем. Мин уйлавымча күбрәк культура буенча юнәлешләрне күтәрермен дип уйлыйм, чөнки мин сәнгатьне бик яратам, үзем дә сәнгать ягыннан үземне ачырга тырышам, шигырьләр язам, буш вакытымда җырларга да яратам һәм шуңа күрә үземнең эшемне дә шул сәнгать ягыннан сайладым. Балалар белән эшләү ул үзе бер сәнгать бит инде. Шуңа күрә сәнгать ягыннан дип уйлап торам. Дебатлар вакытында һәр кандидат үз планнары белән таныштырды. Авыл яшьләренең эшчәнлеге турында үз фикерен белдерде һәм әлеге мәсьәләләрне хәл итү юлларында тәкъдим итте. Дебатларда шулай ук Бердәм Россия партиясының Саба җирле бүлекчәсенең башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Зарипов катнашты һәм яшьләргә зур өметләр баглауларын белдерде. 2019 елның 20 декабренә кадәр исә Сабый молодежь хэштеги буенча онлайн марафоны һәм кандидатлар өчен тавыш бирү бара. Шушы көннәрдә Шикши авылында модульле фельдшер-акушерлык пунктын ачу тантанасы булды. Ул район күләмендә барлык уңайлыклары тудырылган шундый объектларның 12-нчесе. Авылдашларның шатлыгын уртаклашырга башкаладан һәм районнан да җитәкчеләр килде. Безнең хәбәр. Зиләйлүк ансамбле хатын-кызларының шатлыклары җыр булып Шикши авылы өстенә таралды. Бүген биредә зур тантана, авыл уртасында яңа матур бина сафка баса. Бу инде менә мин белә белгәннән 5-нче медпункт бинасы сафка баса. Авыл халкы бит медпунктсыз берничек тә яши алмый. Аллаһ Тәгалә дә бит яныгызда табиблар булсын дигән. Шуңа инде без бик сөенәбез. Аның бит шартлары да яхшы бара торган сайын. Медпункт бик кирәк авылга. Әниләрне һәр вакыт сәламәтлекләрен тикшереп торга кирәк бит, булачак әниләрне, балаларны һәр вакыт тикшереп, аларга прививкалар ясап торга кирәк. Без өлкәннәргә тагы да кирәк инде. Без инде еш мөрәҗәгать итәбез, авырып китсәк тә. Инде менә хәзер ел сайын тикшерүләр үткәрәләр. Анда да безнең фельдшерыбызга бик рәхмәт. Ул безне даими кайгыртып тора. Без бу пункт ачылганга бөтен авыл халкы, ике авыл, Шикши, Аланилга халкы бик шатланабыз. Чөнки инде хәзер бөтен дөнья алга барганда күреп торабыз, телевизорлардан күрәбез. Бөтен җирдә шундый матур фаплар ачыла. Аның эчендә яңа оборудование, яңа медицина приборлары булыр дип ышанып калабыз. Фельдшер-акушерлык пунктын ачарга, җирлектә яшәүчеләрнең шатлыгын уртаклашырга Казаннан да, районнан да җитәкчеләр килде. Модульле фельдшер-акушерлык пунктларын төзү программасы республикада 2012 елдан гамәлдә. Шушы дәвр эчендә 507 бина төзелеп, файдалануга тапшырылган. Бу ел сайын 45 пункт дигән сүз. Саба районында монысы 12-нчесе. Самое главное, рахмәт бик зур безнең президентыбызга, Рустам Нургалиевичка, ул безне поддержал, менә бу программаны принял. Аның хөрмәтеннән һәр елны төзеп киләбез. 45 ФАП в среднем ел сайын. Монда аннары район главаларына да бик зур рахмәт. Ник дигәндә программага безнең кергән модульное здание, оборудованиелары, калган уты, су кертүе, газ кушулары, алар инде район өстеннән. Шуның белән монда глава белән президентның бердәм эшләү аркасында менә шундый матур 507 ФАП килеп чыкты.
2 ай ішінде түзілген әлеге бина Азнакай районы түзүчеләре эше. Пунктның гомуми мәйданы 60 квадрат метрны тәшкил итә. Бәясе 3 миллион сумга тигезләшә. Аны республика күтәрә. Республикабызның өстәмә табышлары булган нигезендә безнең 40-тан артык программа республикабызда. Шуның берсе менә шушы фаплар. Инде менә кыска арада гына безнең районыбызда гына бу 11-нчесе. Bizim baştагы елларда 2 эшләнеп барды инде. Менә бу елларда безнең районыбызда 1 Бунда бу җирлеккә бик зур рәхмәтле. Монда тырыш халык һәм инде аларның көндәлек тормышлыкта бу әйбер кирәк. Район үзәк шифаханәсе баш табибы Марат Юсупов үзенең чыгышында авылларда мондый биналар сафка басу бәхет эше дип атады. Бу өлкәдә яңалыклар да көтелә икән. Якын киләчәктә районның 26 фельдшер-акушерлык пунктын интернетка тоташтырып, авылларда яшәүчеләрне турыдан-туры табиб белән аралаштыру мөмкинлеге тудыру мәсьәләсе карала. Җирлек башлыгы Радик Хайретдиновның да шатлыгы эченә сыймый. Авылдашларына хезмәт итә торган бу бинаны булдыру аның зур хыялы була. Инде алга таба инде барыбыз да сәламәт булыйк. Монда шул гына әйтеп уздык инде. Профилактик өчен генә кирәге ястан иде. Авылдашлар исеменнән рәхмәт сүзен Тәлгат Хуҗин алды. Озак еллар җәмәгате Рәмзия, Шикше, Аланилга, Сәрдә халкына медицина хезмәте күрсәткәнлектән бу эшнең мөһимлеген дә, уңайлыклар тудыруның зур бәхет икәнлеген дә ул яхшы аңлый. Ул медпункт ширлеләр булмасын, вакытында ширләп киткән кешегә вакытында ярдәм күрсәтерлек булсын. Безнең мидегебез шундый, уңышлар телибез. Саба район хастаханәсенә дә бик зур рәхмәт. Менә шушындый безнең җирлектә халык өчен кирәк булган медпунктны төзегән өчен һәм файдалануга тапшырган өчен. Тантаналы мизгелләр, җитәкчеләр авыл фельдшеры Гөлия Гатиятова белән бергәләшеп, ал тасмаларны кисеп, бинаның эченә үттеләр. Биредә барысы да өр-яңадан. 5 бүлмә, кабул итү, процедура, санузел, хуҗалык һәм коммуникациялар урнашкан бүлмә. Газ белән җылытыла, краннан җылы, салкын су килә. Мондый уңайлы шартларда авылдашларны кабул итүгә пункт мөдире дә бик шат. Аның күзәтүендә барлыгы 538 кеше бар. Иң куанычлысы җирлектә сабыйлар туып тора. Быел алар 3 булса, яңа елга чыккач, тагын 2 көтелә. Шушы авылда 2 ел фельдшер булып эшлим. Шушы эшләү дәврендә авыл халкы белән уртак тел табып, Аллага шөкер, бергә эшләдек. Инде исән-сау эшләргә язсын алга табада. Бүген яңа бина белән авылдашлар да эшкә үтеп танышты. Һәм хәзер алар тиешле медицина хезмәтенә бик теләп биргә йөрәячәк. Дәвам итәбез. 2019 ел театр елы төгәлләнүгә таба бара. Шушы көннәрдә Саба район мәдәният йортында Шәүкәт Биктимеров исемендәге 8-нче Республика балалар театр сәнгате конкурсының йомгаклау этабы үткәрелде. 15 октябрьдән 21 октябрьгә кадәр конкурсның сайлап алу туры үткәрелде. Конкурста катнашу өчен 16 районнан 32 театраль күренеш тәкъдим ителде. Шулар арасыннан иң яхшы 9 коллектив йомгаклау финал этабында чыгыш ясады. Әлеге конкурс балалар күңелендә театр сәнгатенә мәхәббәт тәрбияләүне, укучыларның сәхнә осталыгын арттыру, татар театры тарихын өйрәнүне максат итеп куя. Саба районы балалар иҗат үзәге тарафыннан үткәрелүче бәйгедә Саба районы мәктәпләреннән тыш республикабызның башка районнарыннан да театр коллективлары катнашу аның дәрәҗәсен тагын да күтәрә. Быел инде безнең шушы Шәүкәт Биктимеров исемендәге театр конкурсы, балалар театр конкурсы 8-нче тапкыр үткәрелә 12-нче елдан. Быел һәр елдагыча 10 коллектив катнаша. Яңа коллективлар да бар. Мәсәлән, Балташ районыннан бар, Койбиштан бар. Яңа коллективлар шул ук Казан шәһәренең Приорский районыннан һәм инде үзебезнең Саба районнары. Шулай ук шунда безнең инде чыгыш ясаячак. Һәм инде заочный этап буенча әйткән вакытта безнең әлеге конкурста катнашырга теләк белдерде 32 коллектив. Димәк, 32 коллективтан заявкалар килде. Аларның чыгышларын карадык без видеода. Һәм шуннан сойлап алынды менә бүген чыгыш ясаячак коллективлар. Һәм бүген быелгы тематикасы әйтеп китәсе килә инде. Тематикасы буенча Галиаскар
Камал әсәрләрен сәхнәләштерәчәкләр һәм шулай ук Галиәскәр Камал дәүләт театры сәхнәсендә куелган әсәрләрне дә сәхнәләштерәчәк быелгы менә шу чыгыш ясаучы коллективларыбыз. Финалга чыгыш ясарга килгән театр коллективларын Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов сәламләде. Ә беренче булып Балташ гимназиясының Кыялый Тургай театр коллективы чыгыш ясады. Коллективның җитәкчесе укытучы һөнәренә, театр сәнгатенә чын күңелдән гашыйк башлангыч сыйныфлар укытучысы Алсу Хакимҗанова. Ул үзе дә шигырьләр яза, ләкин аны борчыган якларда бар. Ул тел проблемасы. Спектакльләрдә уйнау өчен чын татарча сөйләшүче балаларны табу авырлаша бара дип үзенең фикерләре белән дә уртаклашты ул. Мин инде эшли башлаганнан бирле спектакльләрне беренчедән үзем яратам, икенчедән ул бит балаларны нәрсәгә өйрәтә инде? Менә комплексларыннан азат итә алаларны, кеше алдында сөйләшергә, үз фикерләрен әйтергә өйрәтә спектакль. Шуның өчен дип башлап җибәргән идем мин. Чөнки без үзебез бала чакта инде үз сүзебезне әйтә белми торган кешеләр булыбрак үстек бит инде. Шуның белән башлаган идем. Инде менә ничә коллектив бик күп урыннар алдык инде без. Шулай менә йөрибез инде балалар белән. Без ел саен төрле әсәрләр сайлыйбыз. Бу безнең 4нче класс. Һәм быел нәрсә эшләдем? Хәзер балалар русча сөйләшә. Менә русча минем ярты классым русскоязычный балалар. Аларга татарча өйрәтү бик авыр. Шунлыктан мин аларга ярты түгел, бер класска русча да спектакль өйрәттем. Татарча да өйрәттем бөтен класска инде. Алар хәзер инде кайда кирәк русча белән барабыз, кайда кирәк татарча белән барабыз. Менә 2 спектакль быелгы елда өйрәндек инде без. Театр сәнгатенә кече яшьтән үк гашыйк укучы балалар төрле рольләрне җиренә җиткереп башкарырга тырышты. Театрга, сәхнәгә булган мәхәббәт аларның уеннарында ук сизелеп торды. Анда рольгә менә керергә кирәк. Шунысы төрле рольдә башкарып чыгару ул һәр кеше өчен миңа кызыклы менә. Башка менә важный роль уйныйсың, второстепенный роль уйнап чыгасың анда. Менә шулар миңа кызык. Анда җыларга кушалар, килергә кушалар, менә җылаганда иң авыр менә шунысы. Шәүкәт Биктимиров исемендәге Республика балалар театр сәнгате конкурсында үзебезнең Саба районы мәктәпләре ел саен актив катнаша. Быел районның 5 мәктәбе финалга чыкты. Үз яшь төркемнәрендә Измәр Тимершык урта мәктәпләре, Саба гимназиясының театр берләшмәләре беренче урыннарны алды. Иң төп приз Гран-прига Казан шәһәренең Идел буе районы 16 номерлы татар-инглиз гимназиясының Нур театр берләшмәсе лаек булды. Конкурсны оештыручылар һәм жюри һәр театр берләшмәсенә ихлас рәхмәтләрен белдерде һәм аларның башкару осталыгын, әзерлек дәрәҗәсе яхшы булуын, шулай ук коллектив җитәкчеләренең иҗади кызыксынуларын билгеләп үттеләр. Ә хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез. Без кайда, җиңү шунда. Сабаның сәләтле балалар интернат мәктәбендә диңгез пехотасы көненә багышлап шушы исемдә шахмат ярышлары булып үтте. Анда районыбыз мәктәпләреннән 1нче сыйныфтан 5нче сыйныфка кадәр укучы малайлар, кызлар катнашты. Әлеге чараны ачу тантаналы шартларда оештырылды. Анда башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, диңгез флотында хезмәт иткән ветераннар катнашты. Кунаклар укучылар каршында сүз алып, диңгез флоты истәлекләре белән дә бүлеште. Хәрби хезмәт еллары әһәмияте турында сөйләде. Төп ярышларга килсәк, уен өстәле артына барлыгы 100 укучы утырды. Аларның һәр кайсы көндәшләренә каршы гадел алымнар белән тиешле партияләрне уйнады. Шахмат түгәрәкләре районыбыз мәктәпләрендә нәтиҗәле генә эшләп килә. Аларның бу эшчәнлекләре нәкъ менә шушындый бәйгеләрдә ачык күренә. Соңгы елларда башлангыч сыйныфларда шахмат түгәрәкләре гомумән дә мәҗбүри предмет буларак бара. Аларда белемнәрен ныгытучы укучылар бүген җиңүчеләр сафында да булдылар. Призерлар шәхси һәм командалар арасында ачыкланды. Шулай итеп, 1нче урында Кибәче, 2дә сәләтле балалар, 3нчедә Тимошык мәктәпләреннән килгән укучылардан торган командалар җиңде. Аларга акчалата премияләр, грамоталар тапшырылды. 7 декабрь көнне Саба муниципаль районының ир-ат командалары арасында алкалы хоккей буенча сезон ачылуга багышланган ярышлар узды.
Бу көнне хоккей мәйданчыгы бозда тәүге уенчыларын кабул итте дияргә дә кирәк. Саба арена янәшәсендә менә шундый универсаль урын төзелде. Биредә җәйге сезонда волейбол, баскетбол, футбол уйнарга мөмкин булачак. Кышын инде ул үз тирәсенә конькида ирекле шуучыларны һәм хоккей яратучыларны җыячак. Ачылыш тантанасында котлау сүзләре белән яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов чыкты. Ул мәйданчыкның ел әйләнә спорт сөючеләрне үзенә кабул итәргә әзер булуын әйтте һәм бүгенге хоккей уеннарында катнашучы командаларга уңышлар, көчлеләргә җиңү теләде. Бозга барлыгы 6 команда басты. Алар Соба, Шекше, Собабаш, Вымпел, Мишабаш, Урман исемнәре белән аталды. Уеннарга Раил Сафиуллин, Фердинанд Галимҗановлар хөкемдарлык итте. Җиңү шатлыгы Собаларга тәтеде. Икенче урында Собабаш, өченчедә Мишабаш авылы егетләреннән тупланган команда урнашты. Иң яхшы капкачылар да ачыкланды. Бу сафта Рифат Төхвәтуллин, Ринат Габделманов исемнәре аталды. Ә инде иң яхшы һөҗүмчеләр булып Нияз Сафиуллин, Булат Кадыровлар танылды. Бүгенге атна информацион программабыз ахырына якынлашты. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.